Исәмесез, шәршәмбе 28 февраль яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы, алар белән мин Фәнис Камал таныштырам. Бүген Татарстан башкаласы узган елгы шәлниккә нәтиҗә ясады, анда федераль гына түгел, халыкара дәрәҗәдәге казанышларга да дистә еллар буе хәл ителми торган катлаулы мәсьәләләргә дә урын бар. Казан шәһәр думасы сессиясендә Рөстәм Миңнеханов катнашты. Исурмиршин утырышта Казанда коляска белән бәби итеп йөргән әниләр һәм төзелеш краннары күп икән, димәк, шәһәр үсештә дип белдерде. Былтыргы күрсәткечләргә күз салса, Казанда 2023 елда рекордлы күләмдә торакта төзелгән 20 меңгә якын бала туган. Бу исә билгеле проблемалар да китереп чыгара. Мәктәпләрдә урын җитми, кадрлар кытлыгы, инфраструктура искерү. Ни өчен Казанның магнит шәһәргә әйләнә баруы турында Рония Абдрахманова сөйләр. Больше 1 300 000 жителей выбрали Казань местом, где хочется прожить самые счастливые моменты и свое самое лучшее время. Тормыш сыйфаты рейтингында Россия шәһәрләре арасында Казан узган ел беренче урынны яулаган. Шулай ук инновацияләр үсеше буенча беренче эш шәһәр исемлегенә кергән. 2023 елда Казанга 335 миллиард сум инвестиция җәлеп ителгән. Тулаем территория продукты 1 триллион 300 миллиард сумны тәшкил итә. Бүгенге сессия халыкара вакыйга киләчәк уеннары көннәрендә бара. Аңа Россия президенты Владимир Путин югары бәя бирде ди шәһәр җитәкчелеге. Выступая на церемонии открытия игр, президент России Владимир Владимирович Путин дал свою высокую оценку уровня... Казан халыкара хезмәттәшлек юнәлешендә актив эшләй. Хәзер шәһәрдә фиджитал уеннар бара. Аның ачылыш тантанасында чыгыш ясаганда Владимир Путин оештыру дәрәҗәсен югары бәяләде. Безнең бурыч ил президенты өметләрен аклау. Зур һәм урта предприятиеләрдә уртача хезмәт хакы 74 мең сумга җиткән. Шәһәрдә беренче тапкыр 1 миллион 329 мең квадрат метр торак төзелгән. Төзүен төзибез, тик инфраструктура төзелеш артыннан өлгермидиләр. Җәмәгать транспорты мәсьәләсе шәһәрдә кискенләшә. В Казани за последние 5 лет из 14 перевозчиков 6 разорились. Казанда соңгы 5 елда гына пассажир ташучы 14 оешманың 6-сы бөлгенлеккә төште. 920 автобус йөртүче, 820 кондуктор җитмей. Иртән автобусларның 70% гына маршрутка чыга. Коры елгага 18 урынына 2 генә автобус йөри. Предприятиенең башка транспорты юк. Җәмәгать транспортын яңартырга кирәк. 250 автобусның куллану вакыты чыкты. Уже 250 автобусов, которые покупали в преддверии универсиады, требуют замену ввиду предельного срока эксплуатации, более 10 лет. Утырышта күтәрелгән мәсьәләләрнең берсе коммуналь челтәрләргә кагыла. Бүген Татарстандагы җылылык һәм су трубаларының күбесе узган гасырның 30-70 елларында төзелгән. Алар 70%-ка таушалган инде. Бу бик зур сан диләр. Шулай ук Татарстан башкаласының кайбер урамнарында агачтан һәм керамикадан эшләнгән трубалар да бар икән әле. Шуңа күрә быел трак коммуналь хуҗалык инфраструктурасын яңарту мәсьәләсе аеруча да кискен тора. Город можно сравнить с телом человека. Шәһәрне кеше гәүдәсе белән чагыштырып карасак, торбалар, үткәргечләр, кан тамырлары. Берсендә проблема килеп чыкса да, бөтен организм зыян күрә. Водоканал 2600 чакрым үткәргечкә хезмәт күрсәтә. Ел саен 60 чакрымы таушала. Запаслар бетте. Былтыр гына 1200 авария килеп чыкты. Аңа кадәрге елдан 45-кә күбрәк. Үз чыгышында Рөстәм Миңнеханов бу мәсьәләгә аерым игътибар итте. Трак коммуналь хуҗалык өлкәсендә социаль шелтәрләрдә Казан халкының зарлары 1,7 тапкырга арткан. Халык контролендә 17%-ка ук. Проблемаларны тиз арада хәл итәргә кирәк, диде рәис. Шәһәрдә булган бер шу актуаль мәсьәләләрне уртак салып сөйләшәбез һәм аларны хәл итү буенча юллар эзлибез. Треть жалоб из всех этих жалоб, это 34%, это вопрос, связанный с авариями в сетях. В городе зафиксировано 2761 аварийный случай. Это где-то 7,5 аварий в день. И, конечно же, основная часть, 76%, это водоотведение и водоснабжение. Нам необходимо изыскать возможности федеральной программы модернизации, в них активно участвовать. Нам надо республиканскую программу разработать. Депутатлар шәһәрнең социаль инфраструктура белән тулысынча тәэмин ителмәвен әйтә. Хәзер үк мәктәпләр һәм бакчалар җитмәгән урында яңа йортлар төзеләдиләр. Бу яңа генпланда исәпкә алынганмы? Исурмиршин мисалга салмачы белән күйек бистәләрен китерде. Люди переезжают в те же Куюки, думают, что они живут в Казани. А Куюки и Салмачи – это градостроительная ошибка, которая была в 90-х годах допущена. У нас должен быть мастер-план казанской агломерации. Он практически готов. Они
должны мне подготовить. Мы на период того времени, пока мы не поймем, где мы можем строить, Александр Ильич, вот ваша инициатива была, эту тему мы приостановили в пригороде, значит, и будем комплексно готовить транспортную инфраструктуру. Идарәче оешмаларга да сораулар бар. Төләүләрне ачыграк итәсе, ишегалларын кардан чистарту мәсьәләсендә эшне сыйфатлырак башкарырга кирәклегенә басым ясалды. Быел кыш карлы булды. Шәһәр аны көрәп өлгерә алмады. Что делать? Будет проведена работа над ошибками. Шәһәр башлыгы торак йортларда лифтларны алыштыру өчен аерым программа сорады. Социаль ипотека буенча төзелеш күләмен арттырырга кирәк ди. Чөнки башкалада халыкка фатирлар җитми. Рөстәм Миңнеханов шәһәрнең үсешен югары бәяләде. Мы любим нашу столицу. Она на самом деле очень комфортная, очень привлекательная, очень много туристов. Ну и в то же время ожидания людей тоже очень большие. Ул шулай ук киләчәк уеннарын оештырган өчен рәхмәт сүзләрен җиткерде. Алда безне Россия Ислам дөньясы форумы, БРИКС илләре саммиты көтә. Аларны уздыру дәрәҗәдә зур җаваплылыкта. Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Бүген Казанның 7-нче шәһәр хастаханәсе скверында элекеге сәламәтлек саклау министры Марат Садыковның бюсты ачылды. Ул узган елның гыйнварында 54 яшендә бакыйлыкка күчкән иде. Министр вазифасына киришкәнче Марат Садыков 7-нче хастаханәдә баш табиб булып эшләде. Ул җитәкләгән 10 елда бу клиника халыкара таләпләргә туры килгән медицина үзәгенә әверелә. Ягымлы елмаю белән табибларда күзәтелә торган кайгыртучан карашлы итеп сурәтләнгән Марат Садыков. Әйтерсең, ул 1 ел элеккеге кебек кабат каршыбызда басып тора ди бюст ачылышына килүчеләр. Марат Садыков турындагы истәлекләр хезмәттәшләре, дуслары, якташлары һәм пациентлары күңелендә саклана. Когда мы улыбались, когда мы были здоровы и когда он говорил: "Все решим". Марат дустыбызда безнең елмаюыбыз, сәламәт булуыбыз канәгатьлек хисен уята иде. Нинди генә кыенлыклар килеп чыкса да, барысын да хәл итәрбез дип тынычландыра белде. Аның бу канатлы сүзен һәрберебез ишеттек. Без аның эшен дәвам иттереп, сәламәтлек саклау өлкәсе алга таба да илдә әйдәп баручы булыр дип вәгъдә бирәбез. Табиб гаиләсеннән булган Марат Садыковның бар гомере медицина белән бәйле. Ул сәламәтлек саклау министрлыгы белән 5 ел идарә итте. Катлаулы пандемия илә вакытка да туры килә. Тик ул кул кушырып утыра торганнардан түгел. 100 көн эчендә Казанда йогышлы авырулар хастаханәсе төзелде. Аның җитәкчелегендә башкалада балалар онкология үзәге, Яршалыда онкология, Түбәнкамада ашыгыч ярдәм медицина үзәкләре ачылды. ФАПлар төзелә. Марат Наилевич это действительно был незаурядная личность, это был... Марат Наилевич үзенчәлекле шәхес иде. Үз эшенең остасы, яхшы оештыручы, төрле мәсьәләләрдә дөрес фикерләр кабул итә белде. Без аның киңәшләрен истә тотып, әле дә аның юлын дәвам итәбез. Тәүлек буена эшли безнең хастаханәләр, без инде һәрбер кешегә медицина хезмәте бирергә тиеш. Яның эшен дәвам итәбез. Ул беркайчан да үзенең туган ягын онытмады. Но шулай булса да, менә әйтергә телим, без мөрәҗәгать иткән саен безгә булыша иде. Безнең җаваплылыкны тоже сизә идек инде. Чөнки үз районны ул җаваплылык күп иде, таләпчән иде безгә. Казанның 7-нче хастаханәсенә Марат Садыков исеме бирелде. Сынын да шушы оешма каршында урнаштырдылар. Ул җитәкчелек иткән чорда учреждение халыкара дәрәҗәдәге медицина ярдәме күрсәтә торган үзәккә әйләнде. Ул бик кешелекле иде. Ул бик менә алга таба карый белә торган кеше иде. Ничектер күрә беләдер ул, менә алда нәрсә буласын. Аңа кирсәң, ниндидер сорау белән, менә 1000 сорау кебек инде башта. Шуннан җавап табып чыгып китә идең, кара әле, нинди җиңел генә чишелеш тапты дип. 14 ел элек без яңа женская консультация дип әйтим инде ачып җибәрдек Сибгат Хакимовда. Аның көн саен ярдәм иткәннәрен әйтеп бетерерлек тә түгел. Ул бик якты, бик ачык күңелле кеше иде. Монументның авторы сынчы Александр Кислов. Ул Марат Садыков белән гомерендә бер генә тапкыр очрашырга туры килүен әйтә. Әмма аның карашы онытылмый ди. Иҗат иткәндә дә күз алдында торган. На всех фотографиях да он улыбается. Фотосурәтенә карасаң, ул елмая, аның тормышны яратуы шуннан күренеп тора. Мин аны ничек бар шулай сурәтләргә тырыштым. Тормышны да, кешеләрне дә яраткан шәхес хәзер үзе меңләгән кеше хәтерендә якты йолдыз булып яши. Чулпан Касымова, Ләйсән Сәитова, Яңа гасыр каналы.
Иртеге Акбарс командасы плей-офф сериясын башлый елдагыча Рөстәм Миннеханов хоккейчылар белән очрашты, спортчыларга уңышлар теләде. Сезнең өчен Татарстанда гына түгел, башка төбәкләрдә дә җанаталары без тугры тамашачыларыгыз дирәйез. Беренче раундта Акбарслар автомобиль командасы белән очраша. Көндәш бик көчле булмаса да ярыш катлаулы булачак дип белгечләр, чөнки һәр коллективның җиңүгә омтылышы зур. Бүген Казан командасы ачык күнегүләр дә үткәрде. Добрая традиция. Плей-офф сериясы алдыннан Акбарслар белән очрашып, хоккейчыларга хәер фатиха бирү күркәм традиция. Рөстәм Миннеханов егетләргә уңышлар теләде. Все начинается с начала. Никаких преград нам нету. Играть уверенно. Мы ваши болельщики в любом случае. Вы наша команда, я всегда говорю. Успех команды, наш успех. Ваши проблемы, наши проблемы, да. Будем болеть за вас. Баш тренер Зиннатулла Билалтинов командага һәр яклап ярдәм итүләр өчен республика җитәкчелегенә рәхмәт әйтте. Плей-оффта җитди уеннар көтә ди остаз. Плей-офф это большой праздник, где, в общем-то, все команды, да все хоккеисты. Плей-офф ул зур хоккей бәйрәме, бөтен командаларда җиңүгә омтылачак. Без барысына да әзер дип уйлыйм. Безгә берләшергә һәм бердәм булып алга барырга кирәк. Казанда киләчәк уеннар барганга күрә, әлегә кадәр Акбарслар боз сараенда шөгыльләнгән иде. Бүген кабат үз мәйданнарына чыктылар. Ачык күнегүләргә Дмитрий Яшкин килә алмады, әлегә саугып җитмәгән. Команда саклану, һөҗүм тизлеккә зур игътибар бирә. Без ярышка әзер ди капитан. Да, нормально все, отдохнули, что играли. Барысы да яхшы үтте, ял иттек. Хәзер күнегүләр бара. Безнең бурычыбыз бозга чыгу һәм нәтиҗәле уен күрсәтү. Көчле көндәш белән уйнарга әзерләнәбез. Беренче карашка хоккейчылар бузда гадәти күнегүләр генә башкара кебек, ләкин Зиннатулла Билалтиновның плей-офф алдыннан әзерлек максатыннан команда алдына куйган төп максаты ул уен вакытында кагыйдә бозмыйча тәртипле генә уйнау. Чөнки нәкъ менә плей-офф сериясендә бер уенчының бер мәртәбә ялгышуы тулаем команданың язмышын хәл итеп куярга мөмкин. Кемдер кагыйдә бозып штраф скамьясына утыра икән, бу көндәшләргә капканы ачып кую белән бер. Штрафов у нас очень много. Вот это меня очень волнует. Потому что то, что мы в любом матче рядовом набирали не меньше 10-12 минут штрафа, в плей-офф недопустим. Безнең команданың штрафлары бик күп. Бу мине борчый. Даими этаптагы уеннарда 10-12 минутлык штраф җыялар иде. Бу күп әлбәттә. Плей-оффта булай ярамый. Техник хаталарны ясамаска кирәк. Акбарс үтә дә тотрыксыз уен күрсәтте. Акбарс плей-оффтагы иң көчле команда дип әйтеп булмый. Даими чемпионатны 4нче урында төгәлләделәр. Хоккейчылар тотрыксыз уйнады ди спорт белгечләре. Әйдәп баручы уенчылар бузда көтелгән нәтиҗә күрсәтә алмады. Җиңүләр уңышлы сериялар белән үрелеп барды. Казан командасы декабрь аендагы 8 уенның 5сендә оттырды. Дөрес, бу безнең егетләргә генә кагылмай. КХЛда СКА, Торпедо, ЦСКА командаларда җиңүләргә дучар булды. Акбарсның плей-оффтагы беренче көндәшен алдан ук фаразларга була иде. Инде бер ай чамасы юк Акбарсның 4нче урыннан югары күтәрелә алмаячагы билгеле иде. Һәм миңа калса, бәлки дә, әлбәттә, ул тренерларның эше бу командага чыгасыбызны чамаларга мөмкин иде. Шуңа күрә тренерлар инде аларга каршы уенга яхшылап әзерләнә алганнар. Чөнки ахырдан гына билгеле булмады. Алданрак та фаразларга мөмкин иде. Көндәш автомобилист даими чемпионатта 5нче баскычны били. Екатеринбург командасы саклануга да, һөҗүмгә дә зур игътибар бирә. Шактый көч сарыф ителәчәк. Автомобилист, я думаю, мы пройдем, будет борьба. Я думаю, даже будет, наверное, минимум 6 матчей. Легко не будет точно, потому что Ким дигәндә 6 уенда автомобилистны җиңеп чыгарбыз дип уйлыйм. Аларның өстенлеге шунда, күпчелектә яхшы уйныйлар. Акбарс киресенчә даими чемпионатта нәтиҗә ясап, Казан клубына +3 билгесе куяр иде. Хәзер алар яхшы физик әзерлектә. Акбарс командасында Станислав Галиев, Кирилл Семенов һәм Семен Кошлев нәтиҗәле уен күрсәтә. Аларга өмет зур. Плей-оффтагы беренче очрашу автомобилист белән ярыш иртәгә Татнефть-аренада уза. Уен кичке 8нче артада башлана һәм безнең каналда трансляцияләнәчәк. Самое главное, чтобы голы меньше пропускали, больше забивали. Илдар Сафиуллин, Наил Абдуллин, Андрей Ключников, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казан Эксподагы киләчәк уеннары шәһәренә 100 меңенче кунак килде. Ул Казанда яшәүче Екатерина Набиуллина аңа Восточный космодромына юллама бүләк иттеләр. Екатерина ракета җибәрелүен каралачак. Киләчәк уеннары шәһәренә килүчеләрнең виртуаль уеннарда көч сынашу, матчларның трансляциясын күрү һәм нейрошилтер ярдәмендә үз персонажын булдыру мөмкинлеге дә бар. Шулай ук яңа технологияләр белән танышырга, спорт һәм интернет йолдызлары белән аралашырга, фиджитал спортчы булып та карарга мөмкин.
Әлеге шәһәрнең беренче кунаклары Владимир Путин, танылган футболчылар, фигуралы шуучылар һәм Олимпия чемпионнары иде. Түбә кыйыгы кар авырлыгын чыдатмаска мөмкин дип борчыла Казанда яшәүчеләре. Башкаладагы кайсы биналарда һаман кар чистартылмаган, кемнәр аның өемнәрен чыгармый. Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Иртәгә Владимир Путин федераль җыенга еллык юлламасын укыячак. Ул Россиянең үсеш юнәлешен билгеләүче төп документ. Президент илдәге хәзерге вазгыятькә бәя бирә һәм сәяси, икътисади, социаль бурычларны билгели. Юллама көндезге сәгать 12-дә башлана. Без бүген кайбер җитәкчеләрдән әлеге чыгышны карарга җыйналармы икәнен дә сорадык. Безнең бит быел Россиядә гаилә елы. Шуңа күрә гаилә елында гаиләләрне ныгыту, аларны саклау, аларны яклау, аларга булган гомумән җәмгыятьтәге бөтен булган карашны яхшырту, үзгәртү, мин уйлыйм, менә бу мәсьәләләр күтәрелер дип. Бөтен сәламәтлек саклау системасы шул юлламалы карга ният бар. Без аны бик көтәбез. Чөнки бу 10-20 ел эчендә бик күп үзгәреш сәламәтлек саклау системада булды. Бик күп без больницалар төзедек, бик күп без төрле больницалар зур центрдан башлап һәм бәләкәй генә ФАПка күчереп. Шуңа күрә без уйлыйбыз, шул юлламада бу вектор дәвам итәчәк һәм яхшырак да үзгәрешләр булыр. Үзебезнең эшләр белән, хезмәткәрләр белән бергә карарбыз дип уйлыйбыз. Һәм инде без көтәбез яңа проектлар, яңа программалар, федераль масштабтагы программалар, региональләргә караганнарда программа һәм инде әлбәттә муниципаль үзәк буларак, муниципальгә караган, үсешенә караган яңа программалар, проектлар көтәбез. Иртәгә мин катнашам монда Мәскәүдә. Минем булырга тиеш безнең гаиләләр турында, күп балалар турында яңалыклар. Узган елда да мин катнаштым. Именно бу ел без күрәбез ничек яңалыклар, нинди карарлар чыкты. Президент юлламасы инде ул аеруча һәр кешегә мөһим вакыйга. Юлламалар менә узакы елларда алар бер яктан оборона мәсьәләләре булса да, икенче яктан җитештерү өлкәләренә каралган булса да, барыбер игътибар үзәгендә кеше һәм кешенең тормышы иде. Шуның өчен бу юлламада да шушы мәсьәләләрдә нинди яңа юллар карала, ачыла, барысында мин өметләнәм, ишетербез дип. Татарстан рәисе бүген Казанның 19-нчы гимназиясенә барды. Аның төп бинасына ремонт ясалган һәм өстәмә корпус төзелгән. Нәтиҗәдә мәктәптә урыннар саны арта. Әлеге эшләр Мәгариф илкүләм проекты буенча башкарылган. 300 урынга исәпләнгән яңа корпуста 12 кабинет, спорт залы, коворкинг өчен күп функцияле майданчык, өстәмә гардероб та бар. Шулай ук бер юлы 372 баланы кабул итәрлек ашхана салганнар. Тәмле итеп пешерегез. Sizin rızıklarınızı yaratma aşasınlar. Он sizden тора. Такие условия, рахмет. Условия, знаешь, можно создать, но без таких людей ничего не будет. Ассортимент какой хороший. Гимназияның төп бинасындагы ашханәдә моңа кадәр бер урынга 18 бала туры килгән. Барысын ашатып бетерер өчен 15 тәнәфес кирәк була. Мәктәп 800 балага исәпләп төзелсә дә, анда 1800 укучы бар. Шуның өчен өстәмә корпуска ихтыяҗ зур була. Төп бинада түбә, фасад, инженер челтәрләре, акт һәм спорт залларын яңартканнар. Алар туп булсыннар, матур килсеннәр, эшләсеннәр берсе матур дип. Бер битләре ай, бер битләре кояш. Бүген Казанда республиканың төзелеш өлкәсе өчен мөһим вакыйга булды. Инвестиция төзелеш циклында экспертизаның роле дип аталган стратегик сессия узды. Анда биналарны төзү өчен заказ бирүчеләр, проектлаучы оешма вәкилләре һәм дәүләт экспертизасы үткәрүчеләр дә катнашты. Сегодня мы собрались для проведения
Стратегическая сессия. Очрашуга төзелеш министрлыгы, дәүләт экспертизасы җитәкчелеге һәм заказ бирүче проект ясаучы оешма башлыклары җыелган. Алар республикадагы төзелеш өчен җаваплы затлар. Бу өлкәдәге мәсьәләләр буенча фикер алышалар. Бүген иң төп проблема салынырга тиешле биналарның проект документларын дәүләт экспертизасына аннан-моннан гына ясап тапшыру. Проектлары еш кына сыйфатсыз була дип белгечләр. Түбән качественның продуктлары экспертизага керәлми башта. Шуның өчен безнең арада ниндей тренерлар возникать итә. Менә экспертиза алмый, экспертиза карамый. Шул документлар безгә керә. Дәүләт экспертизасын үткәрүчеләр үзләре үк проект ясаучыларга ярдәм итәргә әзер. Моның өчен алар проектны ясаганда ук бердәм булып киңәшеп эшләргә чакыра. Нинди яңалыклар керде, нинди документлар кирәк, тиз генә беренче атлау ясарга. Исходя из проблем, которые мы видим. Булган проблемаларны исәпкә алып, безгә яңача эшли башларга вакыт җитте. Заказ бирүче оешмаларның, министрлыкларның, муниципаль берәмлекләрнең эшен дөрес итеп планлаштырырга, техник биремнәрне, иминлек таләпләрен, эш кагыйдәләрен исәпкә алып, сыйфатлырак итеп төзергә кирәк. 2023 ел Россиянең төзелеш министры Ирек Фәйзуллин тарафыннан заказ бирүче елы дип игълан ителгән. Ул әлеге проблемаларны хәл итәргә этәргеч бирер дип өметләнәләр. Надо повышать ответственность. Когда будет ответственность, будет качество. Тагын берничә тапкыр шулай очрашып, фикер алышырга җыйналар. Создание из госэкспертизы такого центра компетенции. Дәүләт экспертизасы уздыручы оешманың бүгенге кебек очрашу уздырып, нечкәлекләрне аңлатуы чарасызлыктан эшләнә. Югыйсә экспертиза үз эше белән генә шөгыльләнергә тиеш. Аның урынына без заказ бирүчене, проект ясаучыларны өйрәтергә мәҗбүр. Гәрчә бу безнең бурыч булмаса да, булай итмәсәк, эш бөтенләй бармаячак. Бүгенге җыелыш нәтиҗәсе буенча резолюция кабул ителәчәк. Экспертиза үткәрүче оешмалар белән эшләү һәм хаталарны төзәтү өчен эшче төркем оештырыла. Яңа эш алымнары булдырылачак. Татарстанда яшәүче картасыннан кулланган 100 меңнче кешегә торак коммуналь хезмәтләргә түләү өчен 100 мең сумлык сертификат бүләк иттеләр. Акбарс банкының 30 еллыгы уңайыннан шундый акция оештырганнар. Җиңүче Зәй районыннан 73 яшьлек Рузалия ханым. Картаның өстенлекләре һәм отышлы мөмкинлекләр хакында киләсе материалда сөйләрбез. Эта карта станет для вас надежным другом и помощником. Зәй районыннан Рузалия Зәгыйдуллина Татарстанда яшәүче картасын кулланган 100 меңнче кеше. Акциянең җиңүчесе. Аңа торак коммуналь хезмәтләргә түләү өчен 100 мең сумлык сертификат тапшыралар. Мен инде башта аптырадым, мен әйтәм нәрсә икән бу дип. Аннары инде сөендем инде, как же. Коммуналь түләүләрне шушы карта буенча түләячәкмен. Бу минем өчен бик зур бүләк. Әлеге картаны кулланучылар отышлы мөмкинлекләрдән файдалана ала. Аның буенча торак коммуналь хезмәтләр өчен түләгәнгә 10% кэшбэк акчалата килә. Җәмәгать транспортында исәп-хисап ясаганда 5 сум кире кайтарыла. Татарстанда яшәүче картасын дустыңа тәкъдим иткән очракта 1500 сум бонус бирелә. Платите без комиссии на портале госуслуг. Бу карта белән дәүләт хезмәтләре порталы аша салым штрафларны, дәүләт пошлинасын һәм башка хезмәтләрне комиссиясыз түләргә була. Картага түләүсез хезмәт күрсәтелә. Аны Акбарс банкының барлык бүлекчәләрендә дә ясатырга була. Әтнә районында талантлы актер һәм режиссер Рәфкать Бикшәнтәев исемен мәңгеләштерделәр. Быел аның тууына 100 ел. Туган авылы Түбән Бәрәскә мәдәният йорты хәзер аның исеме белән атала. Тантаналы кичәдә Лиана Бәхтиева булды. Әтнә районының Түбән Бәрәскә авылында танылган актер һәм режиссер Рәфкать Бикшәнтәев яшәгән. Быел аның тууына 100 ел. Авылдашлары, туганнары һәм кайткан кунаклар аны искә алырга авыл мәдәният йортына җыелды. Аның бахилыгы, аның не кадәрле кишле артистлар ишердә булганлыгы. Түбән Бәрәскә авылы мәдәният йорты 1980 елда эшли башлый. Аңа Рәфкать Бикшәнтәев исемен бирү тәкъдиме белән район җитәкчелегенә улы, шулай ук танылган режиссер Фәрит Бикшәнтәев мөрәҗәгать итә. Аның теләген хуплыйлар. Хәзер биредә татар театрының бөек режиссерының якты истәлегенә мемориаль тактада куелган. Талантлы актер һәм режиссерның тормыш юлы белән мәдәният йорты фойесындагы күргәзмәдә танышып була. Тамашачыга аның шәхси әйберләрен тәкъдим иттеләр. Түрдә Рәфкать Бикшәнтәевнең сурәте. Әйтерсең, ул кунакларны үзе каршы ала. Әтнә районы ул безнең татар дөньясына бик күп данлыклы шәхесләр биргән төбәк. Аларның исемен мәңгеләштерү ул бигрәк тә инде киләчәк буын өчен кирәк. Киләчәк буын белергә тиеш, урта буын да белергә тиеш. Рәфкать Бикшәнтәев исемендәге мәдәният йорты булу ул инде безнең өчен беренчедән инде зур
дәрәҗә икенчедән инде безнең алда зур бурыч та булып тора. Бу авылда Рәфкать Бикшәнтәев берничә ел гына яши. Соңра гаиләләре белән Казанга күченәләр. Йортлары 1930 елда янган. Улы Фәрит Бикшәнтәев бу авылда туганнарны бергә җыя торган яңа йорт салган. Туганнар килеп җиттеләр Чаллыдан да, Мәскәүдән дә. Чөнки Бикшәнтәев нәселе ул таралган бөтен дөньяга. Америкада да яшиләр алар, менә Мәскәүдә дә. Менә монда Бәрәскәдә бар безнең туганнарыбыз. Шуңа күрә бүген туганнар җыелган көн. Кичә концерт белән дәвам итте. Сәхнәдән Рәфкать Бикшәнтәев куйган спектакльләрдән җырлар яңгырады, якыннары хатирәләр белән уртаклашты. Мусат Джалил. Гослый издат, 35-й год. Россияның атказанган Татарстанның халык артисты Рәфкать Бикшәнтәевнең укучысы Илдар Хәйруллин Ленинградта бергә Моабит дәфтәре фильмында төшүләрен искә ала. Рифкат абый ул комик артист иде дип, импровизатор дип, алай гына да түгел. Ул бик психологик актер иде. Аны төшергәндә кинога башка студияләрдән, павильоннардан кешеләр киләләр иде. Алар бик карап торалар иде. Где нашли такого мощного актера дигәннәр бар иде. Рәфкать Бикшәнтәев татар театрын үстерү һәм таныту өчен күп көч куйган режиссер буларак нигездә драматург Хайвахид белән эшли. Рәхим итегез, кайдасың син? Күк капусы ачылса спектакльләре аша таныла. 1960 елда беренче мәхәббәт әсәре өчен Рәфкать Бикшәнтәев Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә лаек була. Biz ilanışkanızda berrevge de etmeriz. Bala bulsa, bala haytırız mıydı? Ләна Бәхтиева, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бүгенге шундый хәбәрләр булды. Рекламадан соң һава торышы турындагы мәгълүматны Айрат Шамс җиткерер. Сау сәламәт булыгыз. Исәнмесез? Сезнең белән мин, Айрат Шамс. Татарстанда киләсе тәүлектә температура тагын да күтәрелә. Хәзер тулырак. Яндекс погода сервисы мәгълүматлары буенча Кукмара, Биектау һәм Арчада алмашынучан болытлы була. Кар көтелми. Көндез температура 0-2 градус жылы, төнлә 2-4 градус салкын. Апас, Камытамагы һәм Тәтештә аязучан болытлы. Явым-шымсыз. Температура көндез +1-2, төнлә -3-5 градус. Чистай, Ширмешән һәм Мамадышта да явым-шым көтелми. Аязучан болытлы була. Температура көндез 0-1, төнлә -3-6 градус. Түбән Кама әгер жауq танышта да шундый күренеш. Алмашынучан болытлы, кар вәгъдә ителми. Көндез 0-1 һәм төнлә -3-5 градус. Лениногорск, Бөгелмә, Азнакайда температура көндез 0 градустан -2-га кадәр, төнлә -6-7 градус. Монда да аязучан болытлы, явым-шымсыз. Республиканың туристлык шәһәрләрендә дә температура 0-дан югарырак күтәреләчәк. Зөядә аязучан болытлы булачак. Кар фаразланмый. Көндез 2 градус жылы, төнлә 2 градус салкын. Булгарда көндез +1, төнлә -5 градус. Монда аязучан болытлы, явым-шымсыз. Алабугада шулай ук алмашынучан болытлы, кар көтелми. Көндез температура 0 градус, төнлә 3 градус салкын. Казанда да матур көн фаразлыйлар. Алмашынучан болытлы була. Көндез температура 2 градус жылы, төнлә 2 градус салкын. Атмосфера басымы нормадан югарырак. Ул тере көмеш баганасының 764 мм тәшкил итә. Җил көньяк-көнбатыштан секундына якынча 4 метр тизлектә. Дамлылык 62%. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә шулар. Безнең белән булыгыз.